Ehning şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehning şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Шулпан, әйдә? Қойда? Юк инде, кайда түгел. Мин сиңа әйдә дим, ә син дәвам итәргә тиеш. Әйдә? Мин әйдә дим. Әйдә? Шулпан. Әйдә? Башлыйк. Башлыйбыз, тик соңрак. Җавап алай түгел. Әйдә? Әйдаман. Юк. Әйдә? Әйдә сандугач, үтәсин теләгемне? Юк, Шулпан. Уф, Руслан инде башлыйк әле, башымны катырып бетердем. Ярый, әйдә башлыйк. Дуслар, эфирда яшьләр тукталышы. Алдагы ярты сәгатьтә соңгы яңалыклар белән сезне без Шулпан, Руслан, Талия, Наилә, Гөлназ Зөлфия. таныштырачакбыз. Киттек. Әйдә? Руслан инде. Шулпан, мин әйдә син шаярт дип кенә әйтергә тиеш идем. Шаярта мин сиңа хәзер, Руслан. Зинһар, тынычлан инде, Шулпан, ул кадәр кызма. Тынычланырсыңмы да синең белән? Бөтен кәефемне бозып бетердең. О, Шулпан, менә хәзер синең кәефеңне чынлап та яхшыртачаклар. Әйдә, Нәрсә әйдә? әйдә шаярт турында видеоязма карыйк димәкче, алар синең кәефең күтәр дигән. Ну, ярый алайса, карыйк. Юниорлар ярышында булдык, районнар ярышында булдык һәм гомумән КВНның бөтен төрләрен төшереп бетердек кенә дигәндә, әйдә шаярт зур фестиваль үткәрергә булды. Бүген монда КВНның нәрсә икәнен иң яхшы белүчеләр. Бүген монда иң көчле командалар, иң кечкенәләрдән алып олыларга кадәр Татарстанның бөтен районнары һәм хәтта алай гына да түгел, Мәскәү һәм Киров шәһәре. Бүген зур фестиваль. Әйдә шаярт. Һәр сезон безнең фестивальдән башлана. Фестивальдән да түгел, башта без район этапларын үткәрәбез. Безнең егетләр, редакторлар барлык районнарга барып, мәктәп, КВН мәктәбе үткәрәләр һәм уен. Һәм менә шунда җиңгән команда Казанга килә. Районнардан. Без быел 26 районны үттек. Һәм инде Рәсәйдән дәгән Пенза командасы, Мәскәү командасы, Кировда булырга тиеш идемне ширләделәр безләрне икенче этапка былай шакырбыз дип уйлап торабыз. Һәм инде менә шундый уен бүген менә 21 команда, шул 21 командадан 15 команда икенче этапка чыга. Һәм инде менә шулай кирип финалга барабыз. Димәк, бу бер генә көн түгел әле бу этаплар. Бу фестиваль, аннан безнең 1/8, аннан ширек финал, полуфинал, финал. КВНда иң мөһим элементларның берсе ул тамашачылар, нәкъ аларның реакциясына карап, аларның чын эмоцияларына карап без инде беләбез. Чыгыш ошадымы, әле юкмы? Ләкин монда бер авырлык бар. Хәзер бөтен тамашачылар да менә шушындый маскаларда. Безнең катнашучыларга бу комачауламасмы соң? Әйдәгез үзләреннән белик. Бүген сез чыгыш ясаячаксыз, яме? Сез кешеләрне көлдертергә тиешсез. Кеше бөтенсе маскада утыра. Сез ничек аңлыйсыз инде кешегә кызыкма юкмы? Күздән инде. Күзләр? Күздән. Күздән. Алайсам, Шамамы? Көләмме? Жест буенча. Жест нинди жест? Или мимикалар буенча. Мимикри капланган маска белән. Мен битвара селкенә битеннән сизелә. Син алайсам, теге шутка зашла или нет дигәнне русча әйткәндә аның күзләре аша аңлыйсың димме? Ничек итә күз? Менә ничек әйдә? Миңа ничек менә син шуткан кызык булса, мин ничек күзләремне нишләтергә тиешсең? Елмая кеше көлә. Ничек Күздән йөртә башлый. Ярар, мисә кызык булса күзләремне йөртермен алайсам. Алачак.
тукталышы иң яшь командалар янында тукталды. Исәнмесез? Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Аллаһ! Менә безнең инде КВНга килгән бар һәм менә бу команда белән без таныш. Һәм менә сезнең турыдан-туры конкурентлар барлыкка килгән бугай. Шулаймы? Әйе, әлбәттә, без быел үзебезне үрнәк итеп куярга тырыштык һәм менә безнең үрнәк белән өлкән командалар күбәюгә без горурланабыз. Сез үрнәк алып килдегез инде. Әйе. Зәябиләреннән безнең нәрсәбез ким дидек тә без. Без дә килдек уйнарга. Булар бит инде теге опытныйлар, курыкмыйсызмы? Ну, әзрәк бар инде курку. Алар бит кишлеләр, ә без яңалар. Җиңәсме соң? Алла теләсә. Обязательно. 3-15. Син әзерме, Руслан? Нәрсәгә? Мин сиңа бер уен әзерләдем. Охо, уеннарга мин һәрвакыт әзер. Кара. Мин башлыйм, ә син бетерәсең. Әйдә. Руслан, алай дип әйтмәскә сөйләштек бит инде бүген. Ярый инде Шулпан, мин бит бары тик синең тәкъдимеңә ризалыгымны белдердем. Ярый. Аңла. World? World of Tanks. Юк. World? World. Бетте Шулпан. Ничек инде бетте Шулпан? Мин бирешәм, чөнки мин World-ка бәйле бүтән сүзләрне белмим. Руслан, ничек яшисең син? Бик- Әйт әле шуны. Бик рәхәт яшим. Шул белмәгәннең башы авыртмый диләр. Соң World дип нәрсә әйтмәкче инде син? World skills бит инде, Руслан. Соң ул күптән узды бит инде. Руслан, мине шаккатырга бик авыр. Ләкин син ничектер һәр тапшыру саен мине шаккаттырасың. Син бит гомумән бер нәрсә дә бу дөньяда кызыксындырмый. Бигрәк бала кебек инде син, Руслан. Шулпан, син аңлыйсыңмы? Бу бит тормыш шулай туры китерде безне яшьләр тукталышына. Син акыллы, ә мин рәхәт яшим. Идеаль гармония, ин һәм ян, шиксезлек. Яшәр тугашай, идеаль баланс. Ходаем. Кайын алдың инде син моны? Инстаграмда укыган идем. Булмады бу. Соң Шулпан, World Skills дигәндә нәрсә әйтмәкче? Әйтеп бетер инде. Видео язманы карагач барысын да аңларсың. Әйдә, карарга калайсы. Бүген без World Skills-та. Юк, бүтін дөнья World Skills-ка әле иртәрәк. Без килдек аның иң беренче этапларының берсенә, ул булса да төбәк ярышларына. Моны күзәтер өчен без Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумына зәркән эше һәм зәркән куелмаларны кырлау компетенциясе буенча ярышларына килдек. Зәркән эше компетенциясендә катнашучылар 3 көн эчендә гадәти металлик пластинадан асылмалы бизәк ясарга тиеш. Биремне үтәүнең дөрестлеген эксперт күзәтеп тора. В прошлом году я участвовал в чемпионате России и занял 2-е место. И в тот же год мне улыбнулась удача, и я стал экспертом в своем техникуме. В роли участника мне было очень страшно, то есть там есть свои трудности. То есть ты переживаешь, у тебя есть волнение, потому что ты показываешь лицо своего техникума, выступаешь за свой техникум. Но также в роли эксперта тоже есть свои сложности. Здесь ты уже переживаешь за своих участников. Ты их подготавливаешь, ты их тренируешь и боишься, какое место они займут. Волнуешься за них.
Но несмотря на это, ученики у нас очень упорно трудятся, стараются, потому что WorldSkills это для них будущее, вклад в будущее, это дает им определенные перспективы на будущее. То есть все они стараются и очень неплохо себя показывают. Бүтән кызлар үлеп ярата төрле бизәкләрне. Ул булса да балдаклар, яисә менә алкалар. Аларның эчендәге ташлар җылтыр-җылтыр килсә, ничек матур була. Менә шундый җылтыр-җылтыр ташлары булсын өчен, менә шундый җылтыр булмаган таштан менә шундый матур гына ясап куялар бит аны. Аны ясар өчен 18 сәгать кирәк, беләсезме? Ул бик җиңел эш түгел икән. Менә шундый матурлык ясарга. Бу авыр эшне безнең икенче зәркән куелмаларны кырлау компетенциясендә башкаралар. Әлеге катнашчылар без белгән кыйммәтле алмаз, бриллиант ташларын ялтырап торырлык итеп эшкәртәләр. Әмир, сәлам. Мин менә WorldSkills турында аңладым инде. Эксперттан да сораштырдым. Синең менә һөнәр буенча беләсем килешеп шундый һөнәр сайладың. Ул бит шундый авыр рушә әйтмәшләй, ул ювелирный точность буларга кирәк. Синең шул төгәллек бармы соң? Ну, шу WorldSkills чемпионатына катнашкач булардыр дип уйлыйм. Кичкенәдән бирле мин шул кичкенә балдакларны карыйм, бик ошый, бик битки генә эшләр, шуны кеше ясый бит инде. Даже машинада сам бик шоккатып. Кичкенәдән бирле үлис килгән, шуны турында эш килгән, но ләкин бездә андый әйберләр юк, мастерскойларда, укытучылар да юк, үскәч шул техникум турында белдем, мин менә монда кирдем. Сиңа бик яхшыдыр инде кызлар янына, рәнди свидание чыксаң, әйме? Сиңа бүләк алырга да кирәк. Мин бүтән кызлар шул бизәкләрне ярата, үзең тизгенә эшләп куясың да, менә матурым, сиңа менә нинди матур балдак мин ясап куйдым. Шундай әйберләр ясаганың бармы гомумән? Бар. Берничә изделием бар минем ясаган үзем. Аңа кемгә инде бүләк иттең? Әниемә бүләк иттем. Эй, бәхетле инде, ни шундый малае булганда. Бу әле WorldSkills чемпионатының башы гына, алда катнашчыларны бик күп җиңүләр көтә. Шопан, карале, теге ней. Нәрсә әйтмәкче буласың, Руслан, әйт инде. Бер әйтәсем бар иде. Ну, әйтсәң, әйт инде, ник мыгырдап торасың? Тик мин әйтәсе килгән җөмләдә син әйтергә кушмаган сүз бар. Шуңа җайсыз. Бик дөрес эшлисең, Руслан. Чөнки кызлар ошы килгәнне алар тиз генә онытмый. Шулай шул. Руслан, әйдә болай эшлибез. Безнең арабыздагы бәхәсне җайлар өчен минем бер тәкъдимем бар. Әйдә. Бүгенге тапшыруның ахырына кадәр син хәрефе кушылмаган сүзләр әйтәсең, мин инде и хәрефе кушылмаган сүзләр әйтәм. Һәм кем иң беренче булып ялгыш хәрефне әйтә, шул кино алып бара. Ого. Яхшы. Тик Шолпан, минем ни? Нәрсә? Миңа ярый. Килеп чыкмый. Байлыгым әз. Шуңа бу уен миңа җайсыз, авыр булачак. Моңа сүз осталары булышыр. Карыйбыз. Татарстан, Башкортстан, Киров өлкәсе 43 катнашучы һәм бер теләк татар әдәбиятын үстерү һәм чын шәхес булу. Инде 20-нче ел рәттән Иделем акчарлыгы конкурсы яшь язучыларны һәм шагыйрьләрне җыя, аларны берләштерә һәм чын иҗат тудыра. Мин генә үзем өчен генә иҗат итсәм, башка кеше үзе өчен генә иҗат итсә, ул алай дөрес булмас дип исәплим инде. Алай бергә иҗат итеп, без барлык кешеләрне, үзебезне сөендерәбез. Яшь иҗатчылар традицияләргә дә таяна, ләкин шул ук вакытта актуаль темаларга язарга да тырыша икән. Коронавирус дип башкортса короны ул шундай хит таралды бездә коронавирус үзендә. Без аны башкортлар арасында ничектер коронавирус, бетте вирус дигән теге хитен дә көче бар бит инде. Әйдәгез шулай дип атаяк дигән ул вакытта шундай юмор килеп сыккан. Шуга да исеме ул коронавирус булып килеп сыкты инде.
4 көн буе катнашучылар иҗат итә һәм нәтиҗә буларак аларның Иделем акчарлыгы дип исемләнгән җыентыгы басылачак. Иделем акчарлыгы ул бәйге. Ләкин моңа карамастан иҗатчылар бер-берсе белән аралашып, илһам ала һәм яңа тәҗрибә туплый. Стилистика ягыннан һаман да үземә менә башка төрле стильдә язып барырга тырышам. Башка үземнең менә яшьтәшләремнең шигырьләрен укыгачтан ул башка төрле менә үзеңә карыйсың, һәм ул шул яза икән. Мин менә бу ерак язып бармыйм, аныкы кебек тә язып барырга менә шул иттереп тырышасың инде. Өйрәнәсең. Ох, яхшы сюжет карадык. Үз вакытында дә язгаладым. Хәзер форсат табып булмый. Дә төнләрен уйларыңны язып барасыңмы? Уф, Руслан, син мен сөйләшкәнче үз-үзең белән сөйләшә кызыграк. Нәрсә? Чолпан, сен җиңелдең. Нәрсәгә әле ул? Соң, син и хәрефе кушылган сүз әйттең. Син гадел уйнамадың. Хәле ничек инде гадел түгел. Кагыйдәләр буенча мин хәрефен әйтмәскә тиешим, син и хәрефен әйтмәскә тиешең. Хәрефен әйттемме? Шулай булгач, мин җиңдем һәм син минекене алып барасың. Руслан, сүз хәрефе турында иде. Инде калган татар теленең алфавитындагы 38 хәреф турында түгел. Ярый инде, Чулпан, акланма. Дустыңны кинога алып барудан бер дә зыяны юк. Бик рәхәт кенә булыр. Аңа карата мин сиңа үземдә бер кичкенә генә сюрприз әзерләдем. Нинди? Алдагы видео язма. Сәлам, егет кызлар. Бүген мин сезне искиткеч иҗади һәм канатлар куючы бер урын белән таныштырам. Урын белән дип әйтүем бик дөрес булмас инде. Кыскасы, әлеге өлкәдә чын профессиональ булган бер шәхес белән кем икәнен без сезнең белән карыйбыз. Гүзәл Хафизова, биюче, Сәләт рухият аланының әйдәманы. Хәзерге вакытта фундаменталь медицина һәм биология институтында 3нче курста белем ала. Сәләткә 2014 елда сәлкеш, 2019 елдан башлап әйдәман булып килә. Гүзәл, син инде күптәннән әйдәманлыгын белән әлеге һөнәрне, әлеге өлкәне ничек үзләштердең? Әйдәманлыгым минем бик алайда озак түгел. Ул да булса 2019 елдан мин Сәләт рухияткә үземнең якын аланыма кайттым инде әйдәман буларак. Нигә менә Сәләт рухият аланы сайларга булды? Аның нинди үзенчәлекләре һәм фишкалары бар? Ой, бу сорауга мин сиңа җайлы җавап бирәм, чөнки Сәләт рухият үзенә иҗади балаларны баглый, җыя һәм мин үзем дигән кичкенә чактан бию белән шөгыльләнергә яратам һәм театр остазлыгы. Шуңа күрә Сәләт рухият иҗат яктан рәвештән бик көтлерәк булганга күрә мин аны сайлаганымда 2014 елда, хәзер елдан ел шунда кайтам һәм ташлый алмыйм бу яраткан үземнең канатлы аланымны. Кышкы Сәләт рухият аланында балаларны нинди үзенчәлекләр көтәчәк? Кышкы рухият үзе кышкы булуы дагы инде аның бер үзенчәлек, чөнки ул безнең өчен яңа бер адым. Әлбәттә, бу безнең икенче формада үтә. Ул да булса мастер-класслар формасы һәм безгә бик текә һәм танылган кешеләр килә. Һәм безнең яңа бер юнәлеш барлыкка килде, ул да булса СММ. Алардан кала безнең шулай ук театрыбыз кала, бию, җыр, рәсем һәм квиз. Һәм тагын бер кичкенә генә үзенчәлек бар. Безнең балалар кышкы Сәләт рухияткә килеп, турыга бушлай рәвештә Бика Фест фестивалендә катнаша алалар. Аларны 5 көн эчендә безнең апаларыбыз, абыйларыбыз әзерлиләр һәм алар үзләренең чыгышларын зур сәхнәдә күрсәтәләр. Гүзәл, син белән профессиональ дәрәҗәдә һәм бик күптәннән шөгыльләнәсең. Синең әлеге шөгылең Сәләт рухиятны сайлауга нидә булса йогынты ясадымы? Әлбәттә, Сәләт рухияткә мин бию аркылы эләккәнмендер. Чөнки мин хайран вакыт үземне бию сынавында сынадым. Ләкин Сәләт рухиятта мин үземә ниндидер яңа ачышлар ясадым. Ул да булса яңа ниндидер һөнәрләр,
һөнәрләр. Ул да булса вок, джаз фан. Инде безнең яраткан алмаза буе без ничә еллар буе безнең белән һәм яңа биюләрне инде яңа балаларны өйрәтә. Бәлки син үзеңне дәген бию һөнәрендә сынап карыйсың киләдер. Бәлки без синең белән яңа бер бию өйрәнербез. Яки сәләт рухият биюен өйрәнергә дә булса. Син димәк миңа хәзер ниндидер вок стилендә бию тәкъдим итәсең? Әлбәттә, үзеңне дә сынап кара. Чынлап та бу бик заманча тәкъдим, шуңа күрә мин монардан берничек тә баш тартам. Әйдә киттек. Гөлназ менә кара, кулларыңны аласың да, нәбәттер без түгәрәкләр ясыйбыз. Гаилә мәңгелеккә рухият бергә хәйрәтә биргә сәләт дөньясына киләм төпләнеп рухияткә йөрәгемнең дөп тибүе башны әйләндерә сәнгатьнең өйрәнәм барын рәсем театр биюен җырын бу сикер дәрт иҗат һәм моң мин беркайчан туймам рухият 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 дәккә гаилә мәңгелеккә рухият бергә хәйрәтә биргә рухият. Менә шулай бездән кунакта сәләт рухият алының әйдәманы Гүзәл Хафизова иде. Һәм әгәр дә инде сез үзегезне биюдә, җырда, театрда һәм гомумән иҗатта сынап карыйсыз килә икән, димәк, кышкы сәләт рухият алыны менә сезнең өчен. Яшуры синең белән бергә булсын, рухия катнаты синең юлыңны ятырсын, изге биләрне рухыда күңелләрдә калсын, рухы күңелләрдә калсын, рухия катнаты сине биеккә күтәрсен, сине биеккә күтәрсен, канаты йөрәккә чыга сине геләдәсен. Иҗат диңгезендә изә, күңелгә илһам килә. Бик яхшы тапшыру булды, әйме Чулпан? 25 минут эчендә генә дә күпне синең белән бәхәсләштек. Чулпан, әз генә булса да синең ошуңа чыгара алсам, димәк, минем бүген көнем бушка узмаган. Нәрсә дисең, күпкәләдеңме әллә? Безнең киләсе реплика ул саубуллашу сүзләре. Мин аларны яратмыйм. Шуңа күрә сөйләшим дә. Син дә мине сөйләштермә. Чулпан, саубуллашу сүзләрен ул кадәр яратмыйсың икән. Әйдә, дуслар белән саубуллашмыйча гына саубуллашабыз. Ничек? Менә булай. Дуслар, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән Чулпан һәм Руслан иде. Киләсе очрашуларга кадәр безнең эфирыбыз ахырына якынлашты. Без сау булыгыз димибез. Киләсе очрашуларга кадәр генә.